Hayırlı gün, hürmetli konaklар. Bu istelikli günde biz sizni Әлмәт şəhərinin nikahlaşу сарайында Нәфис Харис улы һәм Клара Гариф кызының алтын той тантанасында күрүебезгә бик шатбыз. Ә хәзер әйдәгез юбилярларыбызны алкышлар белән каршы алыйк. Hürmetli Нәфис Харисович һәм Клара Гарифовна, кеше тормышында гомер буе истәлектә калырлык, онытылмас вакыйгалар күп була. Иң кадерле һәм истә калган вакыйгаларның берсе беренче очрашу. 2022 елның 7 гыйнвар аенда сезнең никахыгызга 50 ел тулды. Яңа тормышка аяк басканнан соң күпме юллар үттегез. Siz bu yoldan bir-birigез барганда, bir-birigезгә таяныч булдыгыз. Күңел җылысын, ышанычыгызны, уртак омтылышны югалтмадыгыз. Авыр минутларда bir-birigезгә ярдәмче булдыгыз. Хөрмәтле юбилярлар, чын хис сүз таләп итми, әмма бүген үзенчәлекле көн. Алтын юбилейыгызны тантаналы рәвештә теркәр алдыннан Сезнең тагын күп елларга ир белән хатын булырга ризалыгыгызны сорыйм. Хөрмәтле Клара Гариф кызы, сездән сорыйм, сез ризамы? Хөрмәтле Нәфис Харис улы, сездән сорыйм, сез ризамы? Үзара теләгегез һәм килешүегез буенча сезнең юбилейыгыз тантаналы рәвештә теркәлә. Өстәл янына килүегезне һәм Әлмәт шәһәренең никахлашу сарае юбилярларының мактаулы китабына кул куюыгызны сорыйм. Бүген 2022 елның 14 гыйнвар аенда Татарстан Республикасы Әлмәт шәһәрендә сезнең юбилейгыз теркәлде. Сезне алтын юбилярлар дип игълан итәм. 50 ел элек сезнең беренче тапкыр кул куйган актлар язмасын сезгә истәлеккә тапшырам. Хәзер Лалтин Рамил башларында Клара апа сүзләренә Мөхәммәд Нур Хусейнов иҗат иткән җырны сезгә тәкъдим итәбез. Ярый әле җырым тына белми. Рәхим итеп тыңлагыз.
Qalğanı bolsa əgər toxtalıb minəm jirənə nişək seyəməni qaydan bilir idi muxalıb minəm jirənə nişək seyəməni qaydan bilir idi muxalıb Yaşlığımның zəngər irtəsində diləgənim barı xəyalda Şınğa aşmay qalğan bulur idi Yarı yəlicir var dünyada Şınğa aşmay qalğan bulur idi Yarı yəlicir var dünyada İjatçı хатын-кыз үшін қадірлі әйбірлер икәудір ул. Біріншісі үз ижатын оқушысына жеткіре алу бәхеті болса, икенчесе һәм иң ұлысы гаилә бәхеті. Гаилә бит ул дәүләт ішіндәге дәүләт. Балалар булу, оныклар булу зур куаныч. Ул вакытта алар Ләккә дигән авылда яшиләр иде. Әтисе мәктәп мөдире булып эшли иде. Сугыштан соң ачлык елларын шушы авылда үткәрәләр. Төшендә керәшен кызлары белән Уса урманыннан җиләк җыеп кайтып килгәнен күрә. Кызларның җиләкләре чиләк төбендә генә була, ә Клара апаныкы мөлдерәмә тулы була. Арыш арасыннан озын гына бер солдат килеп чыга. Кызлар качып өлгерә, ә Клара апа йөгерә алмый, чөнки аның чиләгендәге җиләкләре түгелер иде. Солдат Клара апаның йөрәгенә үтеп керә. Шуннан Клара апа уянып китә. Шул ук вакытта Нәфис абый Зәй колхозында атлы эштә маллар караучысы булып эшли башлый. Эштән аерылмыйча кичке мәктәпне тәмамлый. 3 ел Совет армиясында взвод командиры булып хезмәт итә. Свердловск хәрби училищесын, Дзержинский исемендәге академияны тәмамлый.
25 yıllık harbi hizmette mayor derecesine erişer. Yazmış Klara apany düşündeki soldat bilen Keşir mektebinde uçraştıra. Nefis abinin tüpşük singisi Tenzile Klara apada okugan bular. Nefis abi bilen Klara apa 27 dekabrda birinci tapkır uçraşalar hem 7 gınvar günni tuyların bilgilep öteler. Zor kuanışları bulup onları Mars dünyaga kile. Şundan birli 50 yıl birge bäxetli gümür kişireler. Hazır söz Mars, ınıkları Gayşe bilen Kerim hem Soliha apaga berile. Rahim etiniz. Eni kutlayım sizni юбилейіңіз bilen uzun ömür, selametlik, birge тату yaşarga bolsun. Bek zor rahmet sizge meni östürgen için. Hazır da unutmaysiz, постоянно meni buluşasız, balalarga buluşasız. Bek zor rahmet sizge. Büyük kutlum jubiley bilen, büyük kutlum jubiley bilen, özünün ömür bilen yaşayız. İsen sağ olunuz. Nefis abay, Klara apa, bugün sizin zor beyramınız, 50 yıllık jubileyiniz bilen şın köngülden, Rafigulinlar isiminden tebrik etem. İsen sağ bulup, merşlay birge kalgan ömürlerini de isen sağ yaşarga yazsın. Her kişiye jirde yaşaw üçün birilgen yaşının şul şiktir. April toşkınları birgen sini, jirde tыныş turu ul şiktir. 50 yıl inge koyup, Klaran bilen yaşaw batırlık. Nişik ülgüresin, barın külep, eli şul orada üzün üçün yaşap. Bularına şoklar katırlık. April suyu yarga sıymay oğa. Toşkınları yona yol yara, emme yıllar öte jir üstünde kişi yaşap solgan iz kola. Yigilik yasaw üçün yakınlarga Huday bergen sina bu jirge. Tuymaz ide jırlar kökten türken bäxit bilen birge köngülde. Sin şundan da ulu şähis nefis, büyüklüğün üyü tüzüde, barsın unutup taşlar vatar çokta, sabırlıkını bilip tüzüde. Sin tulmagan bulsan jir yüzüne, yaşaw biter ide köplerge. Sinin izgiligin, büyüklüğün köterildi indi köklerge. Uzun ömür sina izgi kişi, yakınına ömür birüşe, köp yazmışını ayak üstü yürüp, yuğaltmışa eydep gelüşe. Selamet bul, bäxitli bul, üzün soylagan yarın, 50 yıl yanında izgilikке ilte, Allah'ın bulsun turmuş sağında. Jubileyiniz kutlu bulsun, uzun ömürler sizge birge bulayık. Onları Niler buldu iken köngülüme, göz aldımdan gitmi birgene. Uçurasam da özünü kişten güne, Tağa kadar sana bölgürem. Uçurasam da özünü kişten güne, Tağa kadar sana bölgürem. Yazlar girdi mina, yazlar girdi jırlar orgalı. Gülü boşkaşa aşılıp gitti dünya, Gülü boşkaşa gönlüme bağladı. Gülü boşkaşa aşılıp gitti dünya, Gül boşkaşa gönlüme bağladı.
Уйларымда юлдаш сені менен, юлларымда юлдаш жырғам қияш, уйларымда юлдаш сені менен, уйларымда юлдаш жырғам қияш, уйларымда юлдаш сені Уйларымда юлдаш сені менен. Бик зур рәхмәт. Шулай бер-берегезгә юлдаш булып, бәхетле гомер кичерегез, озын гомер. Рәхмәт сезгә. Ә хәзер сүзне котлау өчен Бөтен дөнья конгрессының әлмәт бүлеге җитәкчесе Зарипова Ландыш Нагимулловна һәм Әлмәт муниципаль районы башкарма комитеты ГХАТ идарәсе башлыгы Әмирова Гүзәл Рәисовнага бирелә. Рәхим итегез. Хәерле көн, хөрмәтле кунаклар. Хөрмәтле, мөхтәрәм Нәфис абый, Клара апа. Әлмәт районы муниципаль башлыгы Тимур Дмитриевич Нагуманов исеменнән. Шулай ук Бөтен дөнья татар конгрессының Әлмәт бүлеге исеменнән, башкарма комитеты исеменнән мин сезнең бүгенге матур, күркәм гаилә бәйрәмегез, алтын туегыз белән чын күңелдән тәбрик итәм. Алтын туй чынлап та еллар аша сыналган, бик матур улы мәхәббәтнең матур бер чагылышыдыр. Сезнең тормышыгыз, сезнең яшәвегез, сезнең гамәлләрегез барыбызга да, милләтебезгә, татар хатын-кызларына, татар гаиләләренә бик зур үрнәк булып тора. 50 елга сузылган, ярты гасыр бергә атлап киткән тормыш сукмагыннан бер-берегезгә булган мәхәббәтегезне, хисләрегезне, изге хисләрегезне саклап калу өчен, бер-берегезгә булган ышанычны, өметне югалтмыйча яшәү өчен, бу тормышта күпме сабырлык, нинди зур мәхәббәт, өмет, ышаныч, һәм менә инде бер кунагыбыз әйтеп үтте, нинди зур батырлык кирәк булгандыр, шулай бит. Клара апа, Нәфис абый, сез бүгенге шушы матур тантананың иң улы кунаклары, иң улы геройлары. Сіз тормыш нигезегезгә, үзегезнең мәхәббәтегезне, хезмәткә булган омтылышыгызны салып, изге хисләрегез белән тулыландырып, бүгенге көндә барыбызга да, менә балаларыгызга, оныкларыгызга үрнәк булып, бик матур гаилә, нинди гаилә италыны булырга кирәк икәнен барыбызга да үрнәк итеп күрсәттегез. Зур рәхмәт сезгә. Ансы гына да түгел әле. Менә хәзер генә карап киттек. Нинди матур котлау булды, нинди кадерле котлау булды сезнең оныкларыгыздан. Сез әле үзегезнең балаларыгызга гына түгел, оныкларыгызга да гырыф-гадәтләребезне саклап, милли, дини үрнәктә, дини, милли тәрбиядә, менә шулай итеп үзегездән үрнәк күрсәтеп, тәрбияләп үстергән оныкларыгыз менә бүген инде башкаларга да үрнәк булып тора. Ансы яклап та сезгә зур рәхмәтләр яусын. Нәфис абый, Клара апа, сезгә тагын бер кат шушы улы бәйрәмегез белән, күркәм бәйрәмегез белән, бу чынлап та 50 ел бергә иңгә куеп гомер итү, тату булып, үрнәк булып, мәхәббәттә яшәү, мәхәббәттә гомер итү, бу инде һәркемнең дә кулыннан килә торган түгел, моны инде үзегез генә белә торгансыздыр. Киләчәктә дә сезгә сәламәтлек, озын тигез гомерләр. Нәфис абый һәр вакыт шулай терәк булып, көчле булып, ул бит инде безнең военный кеше. Мондай кеше белән яшәү, Клара апа, бик рәхәттер, улаймы? Һәр вакыт ышанычлы кулларда. Куркып тормыйсың? Кырыеңда военный кеше атлап барганда инде, Клара апа да инде офицер хатыннары шикелле. Шулай яшәлгәндер дип уйлыйм. Инде Нәфис абыйга әйтәсе килә,
Клара апа кебек шәхес белән яшәү, военный белән яшәү ишегенә булмагандыр. Киләчәктә дә монашай матур яшәгез әле, Клара апа, Нәфис абай. Рәхәт итеп, терәк булып, бер-берегезгә кирәк булып, авыр сүзләр әйтмичә, оныкларыгызның, балаларыгызның менә шулай уңышларына сөенеп, рәхәт, матур гомерләр, матур киләчәк сезгә. Киләчәктә дә иҗатыгыз белән безне сөендереп яшәргә насип булсын. Бергә яшик, бергә булыйк. Бик яратабыз сезне. Рәхмәт сезгә булганыгыз өчен. Рәхмәт. Тигез яшәгез. Ланышна Гимолна бик шундый матур җылы сүзләр әйтте. Инде хәзер без дә Әлмәт муниципаль районының башкарма комитеты хат идарәсе исеменнән сезне тагын да шундый матур гаилә бәйрәме алтын туйыгыз белән тәбриклибез. Узак, матур һәм бәхетле тормыш сезнең икегезнең дә тырышлыгы белән төзәлгән. Сезнең хисләрегез якты һәм тирән киләчәктә дә сезгә көч һәм оптимизм чыганлыгы булсын. Сезгә нык сәламәтлек, рухи тигезлек, тынычлык һәм игелек телибез. Бәйрәм белән сезне. Исән сау булыгыз. Хәзер сүз гаиләгезнең иң якын кешеләренә. Гөлия Набиулла кызы, Рәзинә Шәрип кызы, Рәҗия Сабир кызы, Разия Галлямовна, Нойлә Габдулхай кызына бирелә. Рәхим итегез. Хәерле көн һәр барчагызга. Клара апа, Нәфис абый. Шуннан да бүген дөньяның иң матур көнедер. Шундый тантанада булуыбыз белән без дә бик бәхетле. Менә без гомер буена сездән үрнәк алып яшибез. Һәм сезгә дә бары тик киләчәктә дә сәламәтлек, озын гомер, әле гомерләр алда бар. Шуңа бергә бер-берегезне кадерләп, шулай безгә үрнәк булган кебек куәтләп яшәүгезне телибез. Сәламәт булыгыз. Сезне бүген без барлык җәмәгатьчелек исеменнән дә котлыйбыз. Ак калфаклылар исеменнән дә котлыйбыз. Һәм инде әдәби марафончылар исеменнән дә котлыйбыз. Сезнең китапларыгызны укып, сезнең шигырьләрне укып, инде Нәфис абый да иҗат итә башлады. Ансын да беләбез. Киләчәктә башкаларны аның иҗаты белән дә таныштырабыз. Һәм инде бары тик игелекләр күреп яшәүгезне телибез. Рәхмәт, Клара апа. Мин инде иҗат кешеләренә сүзне бирәм, тапшырам микрофон. Мин бик шат иҗат кешеләр белән танышкан, шушы бәйрәмдә бергә утырган. Мин Клара апаны ни дип әйтим, телевизордан танышып белдем. Аны шунда ук яраттым. Аның ниләре, передачалары, ниләре, аның встречалары белән барып танышып, менә шулай гаилә белән бергә булып, хәзер кунакта булып, бергә ниттек таныштык. Яратам мин сине, Клара апа. Сиңа саулык, сәламәтлек телим, озын гомер. Нинди сүзләрең бар, син бөтенсен җырлап кына сөйләшәсең. Әкият синең бик зур рәхмәт. Менә сезгә бирәм хәзер тавышны. Без Клара апа белән Нәфис абый белән бер авылда яшәүбез белән, бергә аралашып яшәүбез белән бик горурланабыз. Хөрмәтле Клара апа һәм Нәфис абый, сез бәхетле, бик бәхетле, алтын туйга җиттегез, алтын бәясе торырлык гомер юлы үттегез. Алтын бәхет килде сезгә, алтын туйыгыз белән пар балдактан нур сузылган гомер юлыгыз булып. Җирдә яшәү сынау бит ул диләр. Авырлыкны бергә җиңдегез, тормыш сукмагыннан бергә атлап, алтын туйыгызга җиттегез. Ходай биргән улы бүләк бит ул, тигезлектә гомер итүләр. Язмыш салган урау юллардан
иңне иңгә терәп күтүләр. Тормыш йөген бергәләшеп тарту, ямьләндерә яшәү мәгънәсен. Шатлыклар да, әрнеп елаулар да бергә кичерелгән һәммәсе. Тагын бергә күп еллар тигезлектә матур парлар булып яшәгез. Сәламәтлек ныклы юлдаш булсын, балкып торсын тормыш чәчкәгез. Насып булсын бала, оныкларның игелеген сезгә күрергә, һәм безгә дә Ходай язса иде, бриллиант туйгызга да килергә. Бәйрәмнәрегез белән котлы булсын. Қадірлі Клара апа, Нәфис құда, біз сізні бүтін ғойләбіз білен, бүтін нәсілібіз білен бик яратабыз. Менә минем ұнығым да, біз яратқанға күрәдір инде, Қозаннан студент ұнығым қайтқан еді, дәуәни нәрсә бүләк итәсің ди, min anda di birər rəsm yasab qoyam əldi. Менә шулай итеп мин кырмыска ясап пешердем дә сезгә тәмләп чәйшергә. Ул монда парлы аккош, ике парлы балдак һәм алтын туйыгыз белән дип язып куйды. Котлы булсын алтын туйыгыз, рәхәт яшәгез, бер-берегезнең кадерен белегез, оныкларның, улыгызның, киленегезнең һәм безнең бәхеткә узак яшәгез әле. Клара апа, Нәфис абый. Бүгінгі бәйрәмегіз шундый матур күн. Сезнең күнне шушы бәйрәмне көткән кебек буран да тыңды. Шундый матур көндә үткәрелә бу бәйрәмегез. Клара апа инде безнең укытучыбыз. Ул безне, бөтенебезне шагыйрь иткән кеше. Рәхмәт аңарга безгә шигъри җан бергән өчен. Аллага шөкер. Бүген инде мин узак сөйләп тормыйм. Парлы гомерегез шушылай озын булсын дип, Клара апа үзегезнең сүзләргә язылган хәләлем җырын башкарам. Синең белән яшәү тоташ бәйрәм түгел, күреп яшим көннең төрле хәлләрен. Синең белән яшәү тоташ бәйрәм түгел, күреп яшим көннең төрле хәлләрен. Шулай да
Құдай құшқан енді біз қауышқан шақты ғұмыр бірге өттік бетінде Құдай құшқан енді біз қауышқан шақты ғұмыр бірге өттік бетінде Құдай құшқан сен менікі мен сенікі шуңа достым шүкір етіндім Құдай құшқан сен менікі мен сенікі шуңа достым шүкір етіндім Жерде сенсіз ешеу болмас еді Yazmışıma her şak rəhmət okudım Жерде sensiz yaşav bulmaz idim Yazmışıma her şak rəhmət okudum Xudayımdan sorum üzülüp Barlıq, bartlıq, bəxtlərin bizge nasip etçidim Xudayımdan sorum üzülüp Barlıq, bartlıq, bəxtlərin bizge nasip etçidim Sen bitmenim ömürlüğüm birden birim Рәхмәт сезгә, шушындай матур итеп яшәгәнегез өчен. Сүз Әлмәт Язучылар Берлеге җитәкчесе Шагиев Рәфкать Ширияздан улы һәм язучыларга бирелә. Рәхим итегез. Hürmetli Nefis abi, hürmetli Klarapa, hürmetli konaklar. Şundan da bugün zor tantana. Biz әлеге parlarını Tatarstan Yazıcılar Birliği isiminden hem Әлмәт Yazıcılar Bölüğünden, şahsen özümden isimden, şın yürekten təbrik etəbiz bugünkü tantana bilen. Mine jırda aytılgancha ol 50 yılдағы hisni buldırға керек, bulgan hisni saklarga керек, onu saklar için әлі күш керек. Klarapa köplərinin oqtuşusu, şaire, lakin onun üstüne mine hemen eğitkenlerin bir de eşitkenim yok. Onlar ikisi de bir yakşı aktörler. Turmuşta artist bulmayışa 50 yıl mine şulaytırıp oturup ay-hay ağır buladır ol. Hem onlar ol profesiyonu da bir yakşı özleştirgenler hem yakşı başkarıp gelirler. Elbette indi icad kişisi ol burçulu, meşakkatli, jaysız kişi Klarapa, onun yanında jaysız Nefis abi. Onlar şu jaysızlıkları bilen jay tudurup yaşayabilirler. Eyye. Şuna göre tigiz yaşav elbette indi bir kişide 50 yılda gül külüp güne yaşadık diysen, jülerler iken bunlar diğerleriydi.
Чөнки тормышта берәү генә дә көлеп кенә яши алмый торгандыр инде ул. Аның кызыгы да булмас иде. Шуңа күрә беренче чиратта ул сабырлык, хөрмәт бер-береңә, аңлау, аңламаган чагында да аңлый белгән булып кылану һич югы. Һәм ул яши шулай шушы компьютердагы программа кебек барлыкка киләдер. Һәм инде аны башкача булдырып та булмый. Әлбәттә, яшәүнең мәгънәсе, асылы ярату шушыдыр. Шуңа күрә алга таба да исәнлектә, тигезлектә бергә яшәргә язсын, иҗат итәргә язсын. Һәм инде парлы булып, ялгызлык утында янмыйча, тигезлек белән балалар өчен кирәк булып, оныклар өчен кирәкне тоеп яшәү ул иң зур бәхеттер. Ходай сезне шуңардан айырмасын. Сәламәт булыгыз. Клара апа, Нәфис абый, Клара апа белә инде минем теләкләремнең ничек тормышка ашканын җитәкләп йөрсәм иде дигән идем. Һәм хакта шулай булды. Менә бүген тагын теләк телим, Клара апа, Нәфис абый, Аллаһ Тәгалә биргән ни бар гомерегезне тигезлектә, исәнлек, саулык белән, балалар белән гөрләшеп яшәсәгез иде. Амин. Клара апа, Нәфис абый, сезнең матур гаиләгезнең бүген ел язмасында шул хәтлек мөһим вакыйга, бик матур вакыйга. Сезнең инде шуның белән мин ихластан котлыйм сезне. Һәм инде әйтәсем килә, шушы 50 ел гомер эчендә сезнең бүтән мөһим миссияларыгыз үтәлгән, балалар үскән, оныклар тәрбияләнгән. Хәзер инде үзегез өчен рәхәт итеп бер-берегез өчен яшәр вакыт җиткән күптән. Бер-берегезне әле әйтәсем килә, сез бит балалар тәрбияләп, оныклар тәрбияләп кенә калмадыгыз. Безнең кебек яшь гаиләләрне дә тәрбияләдегез. Без сездән үрнәк алып яшәдек. Шәхсән үзем Рауил белән гел сезнең хәйр фатихада, гел сезнең киңәшләрдә менә Ландыш ханым әйтеп китте, халык шагыйрәсе белән хәрби кешенең 50 ел яши алганына, шулай матур итеп яши алганына, үрнәк булып яши алганына без сокланабыз, горурланабыз һәм әлбәттә инде үрнәк алып яшибез. Рәхмәт сезгә булганыгыз өчен. Әле озак еллар менә шулай безгә үрнәк булып яшәргә язсын, бергә булырга язсын. Рәхмәт. Хәзер сүзне хөрмәтле Нәфис Харис улы һәм Клара Гариф кызына бирәбез. Рәхим итегез. Туганнар, дуслар, балалар, оныклар, менә без ни өчен шулай озак яшибез һәм әйттек, шундый рөлдә кирип китәбез. Дип әйтегенде, менә шундый дуслар булганга, шундый безгә һәр вакыт үзләренең рухи көчләрен биреп, Клара бигрәк тә мин инде хәрби кеше булгач, жестокий дип әйтәм үземне, шулай да мохтаҗ тоже кешеләрнең җылы карашына, инде Клара, менә һәрбер ригезгә сезнең булуыгызга ул канатлар куяңа, аның иҗатында, тормышта, менә шушы шир әләзрәк кенә нитеп тора, шикләп безнең шикләрне дип әйтик. Без менә ил гезеп йөрүче кешеләр, шул безгә энергия бирә һәм яшәү көче бирә. Һәм менә шушы бүтән килгән дусларның ихластан безне яратып, самым диле дип әйтсәк, монда килүләре дә буранда, салкында, кышта да килеп шушындай үзләренең хисләрен безгә бирү, безгә тагы шиксез, менә шиксез шушы шир бәреп чыкмаса, без яшәячәкбез, туганнар. Яшибез, яшәргә тиешбез. Бик зур рәхмәт сезгә, безнең булуыгызга. Һәм менә безнең 50 елны итүгә шу Әлмәт заказ бүлегенә без рәхмәтлебез. Без 7 январь көнне ул әле Ленинда иде ул вакытта бер бәләкәй генә бүлмәдә. Ул ял көненә туры килгән иде. Мин бит инде тиз кеше, булса була, булмаса булмый вообще. Шуңа күрә мин килдем, кызлар әйтәләр, безнең ял көне биттеләр. Инде үзегез күреп торасыз, мин
буйсындыра торган кеше һәрбер кешене алар ял көнне килеп безне теркәделәр һәм нык теркәгәннәр 50 ел тордык бит. Ә бит бу уйнап кына башлаган шиде туганнар. Бу даже дип әйтик, бу никах по контракту иде, даже ул менә әле хәзер генә монда ул вакытта ук безнең контракт нигезендә төзелгән гаилә иде. Мин әйткәнем, менә баш китеп, тук тоткан кебек, тагы берәүне чыратсам, мин бер нәрсә белән нитеп тормыйм, шуңа китәм дип. Бөтен илне киссәм дә, сыр күләм йөрсәм дә, менә әпәт әйләнеп кайттым. Шушы хәләл җифетемә дип әйтик, без 50 елны торып ташлаганбыз, аны без даже белмибез ничек аны шулай үткән ул. Кеше шамый, үзебез шамыйбыз. Шуңа күрә менә бүген дә Әлмәт заказ бүлегенең Гүзәл Раисовна безнең туган, 5000 яклары дип әйтик. Без шул якларда туганнар. Действительно, менә шушындый зурлап Әлмәт заказ бүлегенең һәрбер хезмәткәренә без рәхмәтлебез. Аларга уңышлар телибез. Шулай ук менә бөтен шушында торган кешеләргә озын гомер сәламәтлек телибез. Гүзәл Раисовна моннан соң никахлашканда да безгә килеп кул куймасак, никахлашмаган шунда гына алар яшәячәкләр. Озын узак дип әйтик. Без түләүле дәресләр уздырачакбыз моннан соң. Шулай дип әйтәбез. Ey Xudayım, buğanlar oturup kana turdu. Oturduysa oturam, turduysa turam. Mübit kim buluma koramazsan tutar hatını. Bugün gel isme düştü, bir koşunda üzüm koramagan bir somluklardağı bir şiir. İmam Hatip işik tübünde etsem etip hakın geç valasını bitergen de yılıydır bir hatın. İmam ağa şuray dedi. Sen bir tutar hatını. Koyt da irine hizmet et, soklayın de hakını. Mene şuna göre, mene şuşu yigitke, ömür boyu kul bulup yaşayan için birinci tanıklıkını mene bugün kilip aldık. Onun sözünü men tınlım, benim sözünü işitkende olda tınlıydı. Oyağıma giydim 33. razmer ukşeli tüfley, bugün cide iyilerim, iyile, iyiye kirek yürüdüm, benim yoğağına su atım kile. Otanım orşege suqtarır, ol yet general bulurdu. Eğer de men kumaçalımağım bulsam. General tüylde bit mayor tanılgan, dikmeyanın mikro mayor çağın sağına. Хәзер күмәкләшеп, һәммәбездә яратып тыңлый торган җырны башкарырга тәкъдим итәм. Клара апаның легендар җыры «Шушы яктан, шушы туфрактан без». Şuшы туфрактан biz ките калсак үзгә бер якка, таллар җырлап, чишмәләр чыңлап, иянкеләр йыллап узата. Таллар җырлап, чишмәләр чыңлап, иянкеләр йыллап узата. Таллар җырлап, чишмәләр чыңлап, иянкеләр йыллап узата.
яктан шушы туфрактан без читтә йөрсәк шуңа күрәдер шишемә чыңлап иянкеләр елап таллар җырлап төшкә керәдер шишемә чыңлап иянкеләр елап таллар җырлап төшкә керәдер шишемә чыңлап иянкеләр елап таллар җырлап төшкә керәдер Шушы яктан, шушы туфрактан без Шул туфракта ялсын яшәргә Шушы якта безнең эзләр калсын Мирас булып килер яшьләргә Шушы яктан, шушы туфрактан без Шул туфракта ялсын яшәргә Шушы яктан, шушы туфрактан без Шул туфракта ялсын яшәргә Шушы яктан, шушы туфрактан без Шул туфракта ялсын яшәргә Шушы туфрактан без Шул туфракта ялсын яшәргә Хөрмәтле юбилярлар, Сезне тагын бер кат алтын юбилеегыз белән котлыйбыз. Сезгә ныклы сәламәтлек, иминлек, озын һәм бәхетле гомер телибез. Күпме генә еллар узмасын, шал чәчләргә һәм биттәге җыерчыкларга карамастан, күңелегез һәр вакыт яшь булып калсын. Йортыгызны бәрәкәт ташлап китмәсен. Шуның белән сезгә багышланган алтын туй тантанасы тәмам. Барыгызга да ныклы сәламәтлек, имин бәрәхәтле тормыш теләп калабыз.